Минем туган авылым Шәтке, табигатьнең иң матур җирендә урнашкан. Мин чын күңелемнән туган авылымны яратам. Аның гүзәллегенә сокланам. Авылымны сөйләмәслек тә түгел шул. Ул минемчә бөтен дөньяда бер генә, бары тик бер генә. Авылдагы матурлыкның чиге юк. Сокланып туймаслык тугайлар, шелтерәп ага торган чишмә буйлары, балыклы күлләре, куе әрәмәләр белән уратылган елга үзәннәре, басулары, шаулап торган урманнары, күңелгә рәхәтлек биреп, туган авылга мәхәббәт хисе уята. Авылымда хезмәт кешесе өчен бөтен шартлар тудырылган терлекчелек комплексы бар. Биредә сыер саучылар хәзер элекке замандагы кебек сөт чиләкләре күтәреп йөрмиләр. Сөтләр хәзер торбалар буенча гына агып китә һәм турыдан-туры суыткычка барып җитә. Хайваннарны да техника гына ашата. Кыскасы, бернинди кул хезмәте кертеп, күтәреп, төшереп эшлисе түгел. Үзебез агролог ачык акционерлык җәмгыяте булып оешканнан бирле, биредә бик күп эшләр башкарылды. Яшь бозаулар өчен махсус җиһазландырылган ферма, терлек осыгы әзерләү складлары, ашлык китерү җайланмалары төзелде. Җир эшкәртү, чәчү, уңышны җыеп алу өчен заманча техникалар булдырылды. Аларда эшләү өчен дә бик нык белемле булырга кирәк. Чөнки хәзер һәр нәрсә дә автоматлаштырылган, компьютер заманы. Шулай булса да, буларның барысында минем туган авылым кешеләре хезмәт куя. Сөт җитештерү буенча да безнең колхозыбыз алдынгылыкны һич тә бирми. Иген кырларыбыздан да ашлыкны, шәкер, мулдан җыеп алабыз. Бездә эшчән, тырыш кешеләр яши. Яшьләр авылда кала, семья коралар, үз куллары белән заманча итеп матур-матур йортлар салалар. Авыл уртасында иман йорты Сәлимҗан мәчете урнашкан. Мәчетебез бик зур, бик матур һәм үзенә җәлеп итә торган, ул бер вакытта да буш булмый. Бигрәк тә җомга көнне Шәтке калкымында намаз укырга килә. Кичен аннан моңлы азан тавышы ишетелә. Белем укчагы, мәктәбебез, мәдәният йорты, балалар бакчасы, медпункт, Бөек Ватан сугышында һәлак булган авылдашларыбызга куелган һәйкәл. Авыл халкына берничә кибет сәүдә хезмәте күрсәтә. Авыл уртасыннан бик матур елга ага. Суы артык тирән булмаса да, анда балыклар бик күп. Шулай ук Шәтке, Шарлама, Өмет чишмәләре бар. Авылымда үз эшен сөйгән хезмәт кешеләре яши. Алар авылыбызны яратучылар, авылыбыз белән горурланып, аның данын тирә-якка тарату өчен тырышалар. Әйе, мин авылымны, аның табигатен, кешеләрен бик яратам. Авылымның матурлыгын сөйләп тә бетерлек түгел. Аның саф һавасы, тәмле сулары белән үстерә. Күңелемне бетмәс төкәнмәс горурлык хисе били. Мин үземне һич шиксез бәхетле тоям. Авылны бетермичә, аның өчен борчылып яшәүче апа-бабаларга, әби-бабайларга мең рәхмәт. Әкият илендәге кебек яшибез. Сүземне шигъри юллар белән төгәллисем килә. Туган җирем, син бөек илкәемнең, җанга якын һәрбер почмагы, җылытып яшәр мине гомер буе туган авылымның кайнар учагы.